Халкым язмышы, минең язмышым. Халкым намысы, таза намысым. Түбән язмышка баш эймәм бер сак. Илем алдында калырмын гел саф. Ердә тыныслык, хаклык хакына. Аямам канан, хатта тамсыла. Дип язган ул 1963 елда иҗат иткән бер шигырында. Был һүзләр уның ысын иҗат кредиһы, ихлас инануы һәм шигъри анты булды. Büyük şair гомернең адагынаса үз асылына тугры калды. Бар булмышын туган халкына, туган әдәбиятына хезмәт итүгә вакышлана. Кисәбезне асу өчен сәхнәгә Башкортстан Язучылар союзы идарә рәисе, Башкортстанның халык шагыйре Равил Төхвәт улы Бикбаев тасакрабыз. Рәхмәт итегез, Равил Төхвәтович. Мына гомер шулай үтә. Баязит Бикбай бик иртә дан шөһрәт яулаган безнең шагыйрыбыз, әдибебез булды. Әле һугышка тиклем үк уганы бары 30 яшь булганда уның әсәрләре дәреслектәргә инде. Ул 1939 елда орденга лайык булды. Бындай хәлдәр ул вакытта бик кирәк була торгайны. Ләкин иҗатчының язмышы ул бик катмарлы. Ошо орденда алгандан һуң 5-6 елда үтмәне Баязит Бикбайдың исемен Үзәк комитет карарында бик яман мөһер менән милләтчелектә гаепләп Мөхәммәд Шабурангулов менән икеһен башкорт халкының узганын идеаллаштыра дип гаепләп сыктылар. Бындай гаеп бу баш китерлек язага тиңине. Ләкин Баязит Бикбай үзенең максатына тугры калды. 50 елларның уртаһында Захир агай белән Захир Исмәгыйлев белән улар Салават операсын язып, батырыбызның исемен дөньяга тагыла шаулаттылар. Кисәләрдә бергә катнашырга уның белән насип булды. Һәм 60 яшенә җитә алмаенса, ул безнең арабыздан китеп барды. Һәм шул кисерештән мин Баязит Бикбай истәлегенә арнап ошо шигыремне язгайным. Сезгә укып ишеттерәйем. Баязит Бикбай истәлегенә. Балкып торган көзгә был кара таң килеп кирде кайдан адашып, кара таңдың кара куенына аузы адашым. Кем уйлаган һине китер тиеп, алтын көзгән капыл ак кышка, кабереңә мамык кибе булды, йылы якка ускан ак кыштар. Айрылу моңы, ак кыш йыры, яңгыраны нигә бик иртә. Кыш юлдан төшкән яшь кар күзе, кыш хәбәрен тагы белгертә. Тәүге карга басып сабый кебек йөрүринең бүген һөенеп, кар астында инде һинең эз юк. Кар астында тупрак өеме. Һин тормышта ябык яурыныңа буаттарды халып атланың. Күзләреңде халкым һүзе күреп, антар кебек күреп ятланым. Достарымды нисек курсалайым, дөньялагы һуңгы ябырдан, ябалаклап кына ява яшь кар. Минең иңгә, һинең кабергә. Килдем бында ак кафындай карга, хулган сәскә япрак куелган. Ах, был кабер түгел, дөрләп янган йондыз, күк балкытып, атылып килеп ергә уелган. Баязит Бикбайдың исеме ул безнең халкыбызның күңеленә
хәтеренә, аңына мәңгелеккә уелып калган. Менә бүгенге залда улы безнең шәхесләрне күрүемә мин аеруча шатмын. Без үзебезнең шундай бөек кешеләребезне онытмаска тиешбез. Әйдәгез килсәктә дә шулай кисәләрдә аралашып яшәйек. Рәхмәт. Рәхмәт үзегезгә, Равил Төхвәтович. Усты яндан угым һавага, барып төште әллә кайдарға. Мин үрелеп алга карыйм, ләкин уны таба алмаем. Йөрем дә таралды дөньяга, тик белмәем хәзер ул кайда. Урман, таудар уны капланы, күп мәзләһәм дә тапманым. Узды елдар, угым табылды. Ул имәндә тора кадаулы. Йырдарым да һаман тере икән, дуслар йөрәгендә йөри икән. Сәхнәле Башкортстандың һәм Россия Федерациясының халык артисткаһы, Салават Юлаев исемендәге дәүләт премия лауреаты Флүрә Килдиярова, концертмейстер, Башкортстан Республикаһының атказанган артисткаһы, Бөтә дөнья һәм Россия конкурслары лауреаттары Индира Әсәдуллина, Заһир Исмәгыйлев, Баяз Бикбай либреттоһы, Кызаса музыкаль комедияһыннан Наза куплеттары. Агыла болыттар күк йөзендә, елдер дә гүя һөйләй миңа, япрактар кыелу, гомернең уйлуы, аяусыз кыш мәле килә һиңа. Кайгырыр тимикән әллә елдер, узманы зыяга алтын көндәр. Яшен дә яшнәнем, намыслы яшәнем, калдырдым йөрдә бары тик якты эзләр. Әдиптән калган якты эзләр, ягъни инде уның иҗады хакында һөйләр өчен Хүз, тарих, тел һәм әдәбият институтының әдәбият бүлеге мөдире, филология фәннәре кандидаты Миңлегали Хөсәен улы Нәдергуловка бирелә. Рәхим итегез. Баяз Бикбай турасында, уның иҗады турасында әлбәттә бик күп һөйләргә мөмкин. Ул бик бай, искитмәле, кабатланмас әдәби мирас калдырды. Һәм бүгенге безнең шундай ултырыш, әлбәттә, уның тотыш иҗадын күз уңынан үткәреп, уның турасында доклад тыңлау түгелдер дип уйлыйм. Шуңа күрә мин уның иҗадының кайһы бер яктарына гына тукталып китмәкче булам. Бүгенге көндә, бүгенге безнең башкорт әдәбиятында бигрәк тә прозала, шулай ук драматургияла, соңгы елларда
поэзияла шулай ук тарихи тема бик нык үсешә. Безнең әдипләребез халкыбызның үткәненә тәрән байкалдар яһап, халкыбызның үткәннәреннән күренекле шәхесләребезне яңадан балкыта, халкыбызга кире кайтара. Менә бу эшләрнең башында ошо тарихи теманың безнең әдәбиятта ныклап йөрегүендә Баязит Бикбайдың роле бик зур булды дип әйтсәм һич тә хата булмас. Ул үзенең әле хугышка тиклем үк язган кайбер әсәрләрендә иң беренче булып әлбәттә Ер поэмаһында халкыбызның тарихына борынгыдан алып, шул үзе яшәгән дәвергә тиклемге үткәненә күз һалды һәм ошо Ер образы аша безнең башкорт халкының бүтән үткәнен, тормышын күз алдына бастырды. Менә бу теманы ул бигрәк тә үзенең драмаларында, драматургиясында көчәйтеп җибәрде. Әле хугышка тиклем үк язган шулай ук Салават драмаһында Шәүрә, Карлугаз һәм шулай ук хатта Кудаса комедиясында ла ул шул халык тарихына мөрәҗәгать итә. Баязит Бикбай безнең әдәбиятыбызда кабатлап әйтәм инде, менә ошо тарихи теманың ныклап ерләшүенә булышлык иткән, менә бу эште башлап җибәргән әдипләребезнең береһе. Баязит Бикбай әлбәттә ул иң беренче булып шагыйрь буларак әдәбиятка килгән 30-нчы елларда. Шигъриятта бына дигән шигырьләр язып калдырган. Һәм прозаларла уның бына дигән повестлары, романдары басылып чыгып, безнең халык тарафынан яратып калган әсәрләр. Шулай да Баязит Бикбайның безнең әдәбиятка индергән төп үреше дип әйтәм инде, минеңсә, уның драматургияһы. Уның драматургияһы менә шул традиционлык менән новаторлыкты ысын мәгънәсендә күрсәткән иҗат дип әйтергә була. Язучы үзенең әсәрләрендә халык иҗады өлгеләрен, халыктың бай телен яңаса үстереп, новаторларса үстереп, яңаса балкытып җибәрде. Һәм уның әсәрләре безнең әдәбиятта, 20нче буат әдәбиятында, башкорт әдәбиятында ул айрым урын алып тора һәм улар безнең тарихта һич касанда югалмаячак. Йөргә яңгыр кирәк. Ул да теләй рәхәт татырга һәм һөенергә. Киң тын алып бөтмәс сәскәләргә, тиңһез яшеллеккә киенергә. Көткән сакта яуган ине яңгыр, бер кинәнер ине тупрак, шагыйрьләр да безне һөендереп, язган ине матур ешрак. Был юлдары Баязит Бикбайның замандаштарына теләге, килер буын шагыйрьләренә изге васыяты ине. Бүгенге каләмдәшләре уның олы аманатына тугры калып, башкорт шигъриятен югары, киң, яңа югарылыктарга күтәрә. Худ Баязит Бикбайның якташы, рухи варисларының береһе шагыйрә Тамара Ганиевага. Рәхим итегез, Тамара Шәрифовна. Хөрмәтле Илиза апай, Камил туганым, Асия һылуым, кадерлеләрем, гомумән ошо залга йыелган бүтә башкорттың асыл ирдәре һәм кызлары, сезнең алдыгызда мин Америка асырга йыенмайым. Шулай да изегезгә төшерергә итәм. Яңынан тәрәнрәк итеп күңелләребезгә һәм хәтеребезгә һеңдерерлек итеп, без бүген ошо залда бөек башкорт язучысы Баязит Бикбайның хәтер һәм кадер кисәһен үткәрәбез. Мин кабатлап әйтәм, бөек
башкорт язучысы. Сүн Сөнки ул уның вафатына бүген 40 ел. Ул бұл яқты дөньянан минең яшемдә киткән. Шул гомер исендә безнең бөек язучыбыз Баязит Гаяз улы Бекбаев башкорт халкына бер вакытта ла уялмаслык, уның мәртәбәһен күтәрерлек, уның данын күтәрерлек әсәрләр калдырып киткән. Уның бер ер поэма гына халык эпосы буларак меңәр елдар яшәячәк. Уның Салават трагедиясындагы һәрбер ария, һәрбер ариоза башкорт халкының халык йырдарына тиңдәш булганы өчен, безнең янебез хакында акылыбыз, күңелебез күк булганы өчен газиз. Шугала ул бuna 60 ел инде башкорттың опера сәнгатының ниндәйлеген күрһәтер өчен генә була яшәп килә. Зәлифәкәй, башкорт халык көе. Сәхнәле Башкортстанның халык артисты, Салават Юлаев исемендәге дәүләт премия лауреаты Азат Айыткылов.
Халкымдың киң күңелендә урын алһа йырдарым, тимәк юкка түгелмәгән моңдарым, күз нурларым. Шагыйрьнең моңдарыннан тукылган, күз нурларыннан үрелгән йырдары бүген уның китаптары аша безгә килеп иткән. Зәйнәп Биишева исемендәге китап нәшрияты бүгенге олы юбилейга Баязит Бикбайдың хайланма әсәрләрен нәшр иткән. Сәхнәгә нәшрияттың нәфис әдәбият редакциясе мөдире Ринат Әлтәф улы Камалов та һәм шулай инде сәхнәбез түренә олы ихтирам һәм хөрмәт менән Баязит Бикбайдың кызын Бикбаева Элиза Баязитовнаны сакрабыз. Рәхим итегез. Зәйнәп Биишева исемендәге Башкортстан китап нәшрияты Баязит Бикбайдың туган көненә арнап ошондай китап сыгарды. Бұл китапта bir әсәр бар. Бұл туралы без беләбез, инде бетәбез дә беләбез. Ул Ер поэмаһы. Әле Ер поэмаһы турында әйттеләр, ысынлап та бөек әсәр. Баязит Бикбайдың бәлки ысынлап та иң куәтле башкорт шигъриятының иң куәтле әсәрләренең береһедер. Бuna Минлегали Хөсәйнович белән бәхәсләшергә була, ул драматургияһы турында әйтте. Ләкин Баязит Бикбайдың шигърияте лә тиңһез. Уважаемые гости, я хочу вам сказать огромное спасибо, что вы здесь собрались в день памяти, день вот этого вот вечера, посвященного памяти моего отца. Я особенно большое спасибо хочу сказать молодежи, потому что, как сейчас говорят, молодежь – это у нас проводники культуры. Вот они не дадут оборваться нитям, связывающим наше прошлое с нашим будущим. Они своим ученикам, своим детям будут передавать нашу историю, будут говорить о наших личностях, творческих, обо всех, которых народ помнит. Баязит Бикбай башкорт әдәбиятында күп кырлы ул талант ияһе. Илһамлы шагыйрь да, талапсан каләмле прозаик та, талантлы драматург та булып танылды. Шул исәптән ул Заһир Исмәгыйлев иҗат иткән Салават Юлаев операһының либретто авторы. Хәзер ошо операның Салават арияһын тәкъдим итәбез. Сәхнәлә Заһир Исмәгыйлев исемендәге Сәнгать академиясының вокал бүлеге студенты Руслан Сайфетдинов.
Һәр шагырдың иҗат башы, тере шишмәләренең башланмашы уның туган тупрагына барып тоташа. Баязит Бикбай гомере буе күңелендә туган авылы Калтага булган изге тойгыларын хаклап килде. Картаермын мин дә бер заман. Хәтерем томанланыр, әле истә биләп торган күп нәмәләр югалыр. Ләкин истән сыкмас Калта, хукмактарым, киң кырдар, хакланырдар мәрмәр ташка сыгып язылган йырдай. Бүген кисәләбезнең инде әдипте биргән Киргәзе районы вәкилләре лә катнаша. Сәхнәгә Киргәзе районының мәдәният бүлеге начальнигы Фәнир Сәдретдин улы Малбаевты сакрабыз. Каршы алыгыз. Мин инде һезгә бәрәкәтле Киргәзе ереннән бик күп сәламнар алып килдем. Чөнки менә ошо әдиптең туган йере, бик күп зур шәхестәр туган йер бит инде Киргәзе ере. Һез үзегез беләсегез, менә аның күбе һәмендә утыра әле. Ул шәхестәрнең ярты зал безнең район утыра монда. Аныһыла шуһатлы рәхәт күңелгә. Безнең Киргәзе халкы һезгә бик зур сәлам әйтеп калды. Безнең хакимият башлыгы Әхәт Ядат улы Котлы Ахмәтов бик сәламнарын күндереп калды һезгә, чөнки үзе бүген килә алманы. Бая әйтеп биткәнсә инде Киргәзе ере бик шәхестәргә бай. Ошо үзебезнең Кенябыздан башлап китһәк, хугыш батырлары безнең 6 гына хугыш батыры бар. 2 полный кавалер ордена славы. Алар тоже герой бит инде. 2 социалистик хезмәт герое һәм бик күп яқты шәхестәр. Менә әле арабызда алардан күпе шунда утыра. Шуңа күрә Киргәзе ере бик ана шул тир шишмәләр кешеләргә бай. Бай шәхесле кешеләргә бай. Шуңа күрә менә ошо хәтер кисәһендә һезгә шундый сәламнарын күндерә алуга үзем дә шатмын. Һәм инде ошо байрамга без буш кул белән килмәдек. Хәзер инде һезнең алдыгызда тагыла безнең бер ансамбль сыгыш яһар, Етегән ансамбле. Газиз Әлмөхәммәдов музыкаһы, Сайкалалар, кәмәләр.